Тапшыруның алдагы сәламнәре Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче батыр ир-ат Усманов Рафаэль Рестамович хөрмәтенә юллана. Бүген ул үзенең яшьлек тагында килгән 35 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан аны без әнисе Наилә Рәхимҗановна, әтисе Рөстәм Касымович, энесе Илзар, хатыны Эльвира, племянницасы Дилярочка ихластан котлыйбыз. 35 ел элек гаиләбездә беренче көтеп алынган улыбыз туды. Рафаэлебезне нык көттек дисәк ялгышмабыз. Ул әтисенә ышап, тулайым аның күчермәсе булып, батыр бала булып үсте кичкенәдән үк. Без анарга сабый вакытта ук зур ышанычлар багладык. Бу ышанычларыбыз Аллага шөкер акланды. Рафаэлебез гомердә дә йөзебезгә кызыллык китермәде. Бик тырыш, бик сабыр егет булып үсте. Ылыгайгач, үзенең мәхәббәтен, киленебез Динараны табып, матур гаилә корды. Шөкер, үзләрен дә, безне дә бәхетле итеп, оныгыбыз Ильясыбыз да дөньяга аваз салды. Гаиләсе күркәм, эше тауга бара. Тагын ни кирәк соң бу тормышта? Билгеле, бары ата-ананың аларның тормышыннан канәгать булуы. Улыбыз, котлыйбыз матур юбилеен белән. Киләчәктә дә хатының белән исән сау гына балагызны үстереп, безне бәхетле итеп яшәгез. Син әле бик яшь, алда бик күп яңа ачышлар көтә сине. Ни теләгәнеңне тормышка ашыр. Улым диеп, иртән күзем ачам. Балам диеп ятам төннәрен. Ардым икән, барсын өлгердеме, ничек үтте димен көннәрең. Туган көнең килде, бу зур бәйрәм. Без җыелдык сине котларга. Насыйп итсен иде баламныкы барса әйбәт диеп уйларга. Сау сәламәт булып, имин яшә. Кайгылары калсын үткәнгә. Бүген бәйрәм, синең туган көнең. Мин бәхетле алар җиткәнгә. Әлеге котлау хатын дәвам итеп, тагын бер шатлыклы мизгелебез белән уртаклашасыбыз килә. Бүген безнең бәләкәй кояшыбыз Мавлютова Алина Рамилевнага да 3 яшь тула. Әлегә бик күп аңламаса да, бу теләкләрне без күбрәге әти-әнисенә җиткерер идек. Кадерле сеңелебез Зөлфия һәм Рамил, балагыз бәхетле, шатлыклы, саулыклы, нык иманлы булып үссен. Киләчәктә аның бәхетенә генә куанып, шатланып яшәргә насыйп булсын сезгә. Алиночка, котлы булсын матур туган көннәрең. Имин уссын, төрле төстә иңсен сиңа тешләрең. Балачакның бигрәк матур, кабатланмас мизгеле. Кире кайтмый, ни кадәрле теләсәк тә билгеле. Ләкин сиңа бу хакта ул уйлыйсылары иртә, яратабыз күңел белән, үлеп сөябез бик тә. Кадерле Рафаэль Рөстәмович һәм Алиночка, әлеге котлау хатын сезгә багышлаган җыр дәвам итәр. Кабул итеп алыгыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем
теге шулай. Син дип тибәр, син дип тибәр, улы кайын, улы минем, бәхеткә ең булсын димәк, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым, улы кайын, улым минем, бәхеткә ең булсын димәк, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым. Чираттагы кытлау хаты да бик эчтәлекле булган дуслар. Бүген 19 август көнне минем яраткан тормыш иптәшем, сөекле Атикаем, киявебез, абыебыз һәм энебез Усманов Рафаэль Рөстәмович 35 яшьлек юбилеен каршылый. Ә инде 22 августта бер туган энесе Усманов Илзар Рөстәмовичның шулай ук матур юбилее булачак. Алла бирсә аңа 30 яшь тулыр, дип башлыйлар хатны Рафаэльнең хатыны Динара Шамилевна, улы Ильяс, Илзарның хатыны Эльвира, кызы Диляра. Әлеге котлауларга бик теләп Арифуллиннар гаиләсе һәм Салимовлар гаиләсе дә кушылалар. Рафаэльнең кайнанасы Гөлфия Сельмановна, кайнатасы Шамил Рәшитович, Илзарның кайнанасы Венера Миралиевна, кайнатасы Илдус Рәшитович белән. Әти-әнисенең ике батыры, Усмановлар династиясының ғырур дәвамнары, безнең кадерле кешеләребез, Рафаэль белән Илзар бары 5 ел аралык белән дөньяга туып, һәр туганнарын нык шатландыралар. Бала чактан ук бергә, татулыкта үскән ике абый-энегә билгеле, барысы да сыкланып та, көнләшеп тә карыйлар ул. Бүгенгесе көнгә кадәр алар бер-берсе өчен нык таяныч булып торалар. Илзар хәзер шәһәрдә яшәсә дә, барыбер бөтен бәйрәмнәрне алар бергә күрешеп, сөйләшеп туя алмыйча үткәрәләр. Аларның икесенең дә гаиләсе, балалары бар инде. Үзләренең юбилейларын алар бала чакта хыялланганча, бар максатларына ирешеп каршылыйлар. Яраткан тормыш иптәшләре, булдыклы гаилә башлыклары, сөекле әткәйләр, чын туганнар, газиз балалар булып та бу тормышта үзләрен барладылар алар. Кадерлеләребез, бүген барыбыз да бергә җыелып, сезне чын күңелдән шундый матур юбилейларыгыз белән котлыйсыбыз килә. Киләчәктә дә гел бергә, бердәм булып, тормышның тәмен, ямен татып, яшәргә язсын сезгә. Белегез, без сезне бик нык яратабыз һәм хөрмәтлибез. Хәтердәме? Ике бергә үткән яшь үсмер чаклар, абыем, энем диешеп, кочакка кергән чаклар. Каярада вакыт узган, чын ир атлар булгансыз. Инде икегез дә битсез, матур гаилә кыргансыз. Гаиләгезгә таң калырлык, күзләр генә тимәсен. Яныгызга бәла-каза, кайгы-хәсрәт килмәсен. Бу катлаулы заманада вакыт җитми димәгез. Араларны суынырга зинһар әле бирмәгез. Сез бер туган абый-эне, шулсың бәхет түгелме? Юбилейлар килеп җитте, бәйрәм итик бүгенме? Телибез бары исәнлек, калганын булдырырсыз. Насып итеп 100 яшькәчә безнең белән торырсыз. Юбилейлар кабатланмый, шуңа котлык шатланып, яннарыгызда йөриек, кыш сыман канатланып. Кадерле Рафаэль Рөстәмович һәм Илзар Рөстәмович, юбилейларыгыз мөбарәк булсын, бәхетле булып яшәгез. Yes.
Чираттагы кытлау хаты кабат 2 абый энеге Усмановларга, Рафаэль Рестамович һәм Илзар Рестамовичка юллана. Рестамны 35, Илзарны 30 яшьлек юбилейлы туган көннәре белән әбисе Сания Исхаковна, апалары Рәкибә Рәхимҗановна, Равилә Рәхимҗановна гаиләләре белән кытлыйлар. 2 кечкенә балакайларыбызга кай ара вакыт узып 3 дистәлек юбилейлары җиткән. Бер-берсенә бик охшаш та. Шул ук вакытта икесе 2 төрле хылыклы яраткан оныкларыбыз, энеләребез бик акыллы, бик тәртипле, бик тырыш һәм бик уңган ир-атлар булып җитештеләр. Наилә белән Рөстәмнең хыялларын чынга ашырып, 2 кыз да бүләк иттеләр. Киленнәреннән дә шөкер уңдылар алар. Бер-берсен аңлашып, гел ярдәмләшеп, матур яшәп киләләр. Шундый киң күңелле якыннарыбыз булганга без бик шат. Сөекле аныкларым, минем шиксез шатлыгым да, бәхетем дә сез бит ул. Шуңа сезнең туган көннәр иң изге көн бит ул. Хызыр Ильяс һәр эшегездә изгелек кылып торсын. Теләгәннәрегез булып торсын, юлларыгыз уңып торсын. Ак каеннар сәдәлеге сездә, чиста калсын һәр чак җаннарың. Сәламәтлек ташламасын сезне, хезмәт белән артсын даннарың. Гомер сукмагыннан үткән чакта сикәлтәсез булсын барыр юлларыгыз. Хезмәтегезгә күрә хөрмәт белән түрдә булсын һәр чак сезнең урыннарыгыз. Аппак бәхет телибез сезгә, иң гүзәл, иң матур көнегездә. Киләчәк картлыкта терәк булыгыз, үрнәк булыгыз, илге булыгыз һәрберебезгә. Шул форсаттан файдаланып, ыныкчыгыбыз, сеңелебез Мавлютова Алина Рамилевнаны да бүген каршылаган 3 яшьлек туган көне белән кытлыйбыз. Балакайыбызга 3 яшь тула. Бу бик бәхетле тантана. Киләчәктә без синең акыллы, рәхимле, иманлы бала булып үсүеңне телибез. Алдагы көннәрең иң матур җырларга тиң булсын. Йөргән юлларыңда һәр вакыт бәхет йолдызлары балкып торсын. Сиңа карап туя алмыйм, әткәең һәм әнкәең. Язмышларың аппак булсын, иманлы бул бәпкәем. Сөйкемлелек балкый йөзеңдә, яшәү яме балкый күзеңдә. Шәшәк кебек матур үзеңдә, матур үтсен һәрбер көнеңдә. Балачагың синең матур булсын, яшә шатлыкларга теренеп. Куанычлар гына юлдаш булсын, бәхетләрең килсен күренеп. Һәр вакытта да шулай бул дигән теләктә чираттагы җырга күчәбез. Ул сезгә Рафаэль, Илзар һәм Алина, әбиегез һәм апаларыгыз гаиләләре белән юллаган музыкаль бүләк булыр. Яшә җирдә җыр калдырып, җырың онытылмасын. Җырланмаган җырың калып, үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә нурың калсын, ул нур тыныкланмасын. Нурсыз үткән гомер өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын.
Devam etəbiz dostlar. Həm Qabat, Rafael həm İlzar Usmanovlar hürmətinə yollagan tağın bir qutlov xatın oqub ketəbiz. Apa singilləri Zülfiyə həm Ramil, Rita həm Ramiz, Dinara həm Radik ixlasdan öz abı inilərin yubileyları bilan qutlaylar. Həm onlarga eng matur tiləklərin eriştirələr. Biz qız tuğanlar arasında әлеге iki birkitning buluğu ko'ngilga g'imiri bo'yi dard, toyanış həm ishonish berib turdi. Biz baribizda bek totuv birdan bo'lib o'sdik. Shin tuğanlar bo'ldik bu dunyoda. Bolashaq tez o'tib ketdi. Ilg'ayib g'aylalar qirdik, lekin baribir turmush bizni yo'llarni ayirmay. Allohga shukr, bayramlarda bo'lsa-da ko'rishib, kun sayin sholtiratishib, hallar bilishib yashaymiz. Bu aralashuv g'imir bo'yina so'zilsin. Qadrlilarimiz, qutlaymiz sizni matur yubileylaringiz bilan. Xudoy o'zi sizga bor ishda yengilligin berib, yozmishlaringizga matur etsin. Yoningizda gil ishonchli kishilar bo'lsin edi. Sizning hali bora 35 ham 30 yoshingiz. Bu kishi g'imirining buyuk matur vaqtlari esda qolarlik etib bayram etingiz. Qadrli yaqin kishilarimiz, 30 yoshga yetuv beguk ko'ngilli tug'il endi. Ne desang-da 30, 20 tug'il endi. Tek shulayda haligiz beguk qo'rqarlik tug'il hali. Ne desagizda 30, ul 40 tug'il hali. O'tgan g'imurni o'ylaysan, shunsiz bo'lmay. Bir yonasan, bir keyasan, 30 yosh 30siz bo'lmay. Ishqin g'ina sol ko'ngilga, yolqin qobinib tura. Bek bir shilma, 30da da qiziq topilib tura. Bir shiluni bilmay yasha, og'irlik ko'rmay yasha, qayg'ularda jengila ol, boshlaring iyilmasa. Joningda seyu jilisi, tobinda oshin bo'lsin. Qolganlarin sanab turman, jilkagizda boshing bo'lsin. Tag'in nelar tili ekan, o'shaqda o'ting bo'lsin. Shu to'st bilan 40ga yetarlik kuning bo'lsin. Xatimizni davom etib, bugun qarshilagan belakay quyosh shig'imiz Alina Ramilovna Mavlutovani da 3 yoshlik tug'an kuni bilan qutlaymiz. Balaqayimiz, senga shin ko'ngildan matur balashaq, ko'rkam kelashak tilaymiz. Bizni de, ati-anangni, abi bobongni da bori quvondirib yasha. Bugun sening tug'an kuning, qutlov yavatirayaqdan, sening bitta matur shag'ing, kelir kuning bo'lsin oqdan. Roza gillariday shashag'atsin, gilday matur bo'lsin g'imiring. Barliq xiyollaring suyukli biz shing'ashsin, sof, oqilli bo'lsin ko'ngling. Rafael, İlzar ham Alina, bugun bor tug'anlaringiz bu to'stni sizning uchun ko'taralar. Sizning salomatligingiz, sizning yubileylaringiz hurmatine. Har shok yosh bo'lig'iz, turmush yo'lig'izda har vaqt o'ngishlar yo'ldosh bo'lsin. Qayg'u sag'ishlar shidlati bo'lsin. Boshqacha aytganda, baxtli bo'lig'iz. Yaqinlaringizning muzikal bo'lagi bizning efirda. Kanatları dayana hava ağınlarına, kışları dayana havağa emin tuğanlarıma. Kışları dayana havağa emin can dostlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada başaklarımda bin sizini unutmamın. Dünyada başaklarımda bin sizini unutmamın. Kış kanatları qağına, yağmur bulutlarına, yağmurlar bulup yağasız siz benim umutlarıma. Yağmurlar bulup yağasız siz benim umutlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada başaklarımda bin sizini unutmamın. Dünyada başaklarımda bin sizini unutmamın.
Yağınıgan kışlarday bulsun birdem köngüllerimiz. Dostuğanlar bilen olsun bäxetli günlerimiz. Dostuğanlar bilen olsun bäxetli günlerimiz. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada var şaklarımda min sezini unutmamın. Dünyada var şaklarımda min sezini unutmamın. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada var şaklarımda min sezini